Бүгінгі шушындай матур бәйрәм га жиналды дөньяның бүтін илләреннән шундай эшлекле хатын-кызлар. Победитель номинации «Storytelling по-татарски», продюсер, режиссер, автор, исполнитель, учредитель, директор издательского дома «Акчарла», город Казань, Русиня Сафина. Сау була дип әйтәсем килә минем. Гаилә сау булса, җәмгыять тә сау була. Гаиләне сау итеп тоту өчен безнең хатын-кызларның роле бик зур. Кадерле дуслар, мен бүгінгі шарада Storytelling по-русски мероприятиесінде по-татарски деген номинацияда жеңуші болдым. Бүгін түнле белән мин бөтенләй йокламадым. Иртә белән самолет белән килдек Мәскәүгә. Хәзер инде тагын йокламаган бит әле. Менә монда чыгыш ясадык. Менә йокламасаң дагын, арысаң дагын, шушы үзең теләгән эш, җаны теләгән елан ит ашаган дигән мәкаль бар безнең татар халкында. Шуның шикелле җаның теләгән эш булганда син армыйсың, рухланасың, көчәясең. Шуңа күрә мин менә яшьләргә дә генә әйтәм, җаныгыз теләгән эшне башкарыгыз дим. Җаныгыз, күңелегез теләгән. Әгәр дә озак авыртмыйча яшисең килә икән, алга барасың килә икән, җан теләгән эшне башкарырга кирәк.